Рания Абдрахманова. Яу кырында каберлер бар, гилләргә уралганнар. Кайдасың сезнең кабер? Хәбәрсез югалганнар. Яхшы инде менә үзем күргән шикелле була инде. Үзем булмаса да менә шул кагазы биргәле булгач инде күңел ничектер шатлана. Али Әкбәровлар гаиләсе өчен әлеге хәбәр кагазы бабаларыннан бердән-бер һәм соңгы истәлек. Мансур абый бабасын бөтенләй күрмәгән. Яңа Шәймирза егете 37 яшьлек колхозчы Насретдин Гыйсмәтуллин 1941 елда сугыш башлангач ук фронтка китә. Авылда хатыны, 3 баласы кала. Сугышта ул 91-нче укчы дивизиянең 503-нче полкында хезмәт иткән. Шул ук елның августында Смоленскида хәлак була. Бабайның шуннан кара теге язуы килгәннән соң инде әниләр әбиләр кайгырганнар бик каты. Сугыш булгачтык сугыш. Үлүе турында хәбәр килә, әмма Насретдин Гыйсмәтуллинның кайда җирләнүе турында шушы көнгә кадәр беркем дә белмим. Һәм менә 80 елдан соң аның нәсел дәвамчылары бабаларының кайда хәлак булуы турында хәбәр алды. Җирләнгән билгеле булса, без югалган кеше түгел инде, барыбер күмелгән җирләнгән кеше инде ул. Ятмышы күңелдә тынычлык. Буа районыннан Бөек Ватан сугышына 10 меңнән артык ир егет китә. Аларның 3тән 2се 7 меңгә якынына туган якларына кире әйләнеп кайтырга насыйп булмый. Араларында хәбәрсез югалганнары да бар. Аларның әниләре, хатыннары, энеләре, сеңелләре, гомумән туганнары гомер буе алар исәндерәле, игә кире әйләнеп кайтырлар әле дип көтә. Фронтка ләккән. Бернинди хәбәр дә юк безгә. Али Әкбәровлардан аермалы буларак Баһаутдиновларга кара хат та килми. Дистә еллар буена сузылган билгесезлек. Баласын югалткан әни гомер буе исәндерәле, кайтыр әле дип көтте ди. 9 балалы гаиләнең хәзер бердән-бер исән кешесе Фәргать Баһаутдинов. Абыйсы сугышка киткәндә ул әле тумаган да була. Хасият абыны без белмиде идек. Әниләр шул сөйләп калдырды инде. Бик каты елыйлар иде. Кая икән, кая? Алар бер-ике мәртәбә каравын иттеләр алар. Мушла изләтеп карадылар да табылмадылар. Янтуган авылы егете Хәсият Баһаутдинов сугыш башланганда армиядә була. Шуннан фронтка ләгә. 36-нчы мото укчы дивизиясендә хезмәт иткән. Сугыштан бары тик 2 хаты килеп өлгерә. 1942 елның февралендә 22 яшьлек Хәсият Карелиядә хәлак була. Без бит әле икеләнеп торасың. Теге немезе гына эләкмәгәнме ди. Ну хәзер менә. Тыныч хәзер. Үлгән. Хәбәрсез югалган кешеләр булмаган фронтта. Алар барбер каядыр җирләнгән. Каядыр братская могиладамы, я булмаса айрым могиладамы. Барбер аның урыны булган, билгеле булган ул. Совет чорында мәгълүмат табу өчен бердән-бер чыганак хәтер китабы булган. Бүген секретны тамгасы астында сакланган кәгазьләр ачылды. Аларны мемориал, халык хәтере кебек интернет сайтларга урнаштыралар. Әмма авылда яшәүче, инде үзе әби-бабай булганнар аны эзли дә белми. Бу эшкә кайбер районнарда туган якны өйрәнү музейлары алына. Сезнең туганыгыз түгел микән дип, шулай шалтыратып белешә идек. Күп вакыт ул туры килә иде. Я булмаса аларның туганы, я инде якын туганы, я ерак туганы. Шулай итеп аларга без шул сведенияларны бирә идек. 2014 елдан бирле Буа районыннан сугышка китеп хәбәрсез югалган 400-гә якын кешенең туганы табыла. 4 үлделәр. Алар бер күмәт менә үзләре. Таҗиевлар гаиләсеннән 4 кеше сугышка китеп, 4-сенә дә кире әйләнеп кайту насыйп булмый. Әтиләре һәм 3 өлкән уллары. Барысы да хәбәрсез югалган. Мустафа һәм Зарифҗан Таҗиевларның кайда үлгәнлеге турында мәгълүмат энесенә Буатнада гына килеп иреште. Сугыш биткәннән соң монда халык кайта башлады, кайсы таяк белән, кайсы аяк белән кайта. Безнең әни монда төне буе йокламый китә, елый хәзер. Мачы сикереп чатып итеп тә тигендә дә чауып чыга хәзер. Каршы кайтты берсе кайтты. Тегеннән та елап керә. Теге вакытта булганмыса мин елап үлгән булыр. Там бер документы аларның менә 43-нче елда язылган хаты Килә Зарифҗан исемле нидән абайдан анда языла не дип бүген тегенә сугышка керәбез. Башка хатым килмәсә бәхил булыгыз дигән. Бүген районда 461 ветеран яши. Күбесе тыл ветераннары, 12-се сугышта катнашучылар. Иң алга сугыш ветеранына безнең 102 яшь,
Иң яшь сугыш ветеранына 94 яшь. Алар Буа шәһәрендә яшиләр. Хәбәрсез югалганнарны көтеп яшәгән гаиләләргә ул кадерле мәгълүматны ел саен истабарларда алып кайта. Экспедицияләр вакытында Волгоград, Ленинград, Түбән Новгород, Смоленск, Ростов һәм Тверь якларында совет солдатларының жасатлары табыла. Узган ел Түбән Новгород өлкәсендәге экспедиция вакытында хәбәрсез югалган Кызыл армияче Исмәгыйль Бохараевның үлгән урыны табылды. Смоленск өлкәсендә 59 сугышчы җирләнгән солдат каберлегендә Татарстан егете Петр Карпов табыла. Тверь өлкәсендә казу эшләре вакытында 1942 елны һәлак булган чиста егете Әхмәт Вәлиевның җасадын таптылар. Буа районыннан Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Яңа гасыр каналы.